Жей, табигать хәзинәләрне иң бай вакытларның берсе. Урманда, тау битендә, бакчаларда җиләк инде күптән пыша башлады. Теләсәң, туңдыргычка куй, кайнатма яса, яфракларын киптер. Файдасы аның санап бетерерлек түгел. Җәйнең иң тәмле чорына кердек. Ул үзенең беренче никъмәтләре белән сөендерә башлады. Кукмара районында күп кенә кешеләр башка йорт эшләрен читтә калдырып җиләккә киттеләр. Быелгы җәй мул уңыш китерде. Быел җир җиләге бигрәк күп. 5 минут эчендә менә ни кадәр җыя алдык. Тау битенә игътибар итсәгез, бар җирдә җиләк. Җиләк бик күп быел, бик күп. Һава торышы зирә әйбәт килде менә җиләккә. Башта салкын булып торды. Хәзер көннәр җылы, көн саен менә җиләккә менәбез. Җиләккә менәбез дип әйтәсе юк. Җыгылып җыябыз инде, җыгылып. Шул хәле уңды җиләк. Болыннарда, урман аланнарында кып-кызыл булып җир җиләге өлгерде. Башта берәм-берәм булып кына күзгә чалынган җиләкләрдән шул арада үзең белән алып килгән савытың да тулып куя. Җиләк җыярга өлкәннәр генә түгел, бала-чагалар да бик теләп йөриләр. Җиләк җыярга миңа бик ошый. Быелгы җиләк шундый күп, эре һәм бик тәмле. Иренмәгән кеше җиләкләрдән әллә ниләр эшли ала. Кесәл, как, шикәрле кайнатма, мармелад, күпләгән десертлар әзерләү, киптергән килеш компотка кушарга мөмкин. Мин менә шулай итеп җиләкләр белән җыеп алып кайтам да, менә шушы табакка салып, бөтен чүбен чистартып бетерәм дәген, шушы төйгеч белән бисүк салып, шуны төям. Бисүген болгатып бетерәм. Аннан соң менә шушы савытларга тутырып морозильникка куям. Җәйге муллыкны кышка бернинди югалтусы саклыйсы килә. Моның иң дөрес юлы аларны туңдыру. Туңдырылган җиләк тәмен генә түгел, барлык витаминнарын һәм файдалы үзлекләрен саклаячак. Руслан Мөбәрәкшин, Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъматуллин, Татарстан яңалыклары.